ağaç şeşeğin atamayın beşlerinde. Şu vakitte tapşırığını başlarız indi bizde. Esenmisiz qadrli televizor qaroshi do'stlarimiz. May o'rtasida kelib jetamiz ekan bit endi motorim. Aytmada endi yoz oylarining eng motor vaqtlari terez ortida. Shosha vaqtlarda hit paradimiz qatnashuvchilarining nindi yangiliklar bor ekan. Hozir oshiqlarimiz efirda top klip topshiruvi ham biz uning olib borishlari. Razil Kamalov ham Rafina G'aniyulina. Boshlar oldindan bir klip bilan sog'lashamiz biz g'adatda. Bugunda ul mezgilni aylanib uzib bo'lmay, Yuliya ham Irshad Nabiyevlar sizga o'ngishlar tilaymiz. Şundan demin tamam Haman yürek yaram yaram Sin devam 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 Tulgan ay Күңел türlerim tulganday Nek şulay Nek taşuday Anlamayım Niye yürek tıngı tapmay Yıklamayım Seni uylayım Ama şundan demin tamam Haman yürek yaram yaram Sin devam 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 Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Top klip hit paradında premyera. Yangi klip bilan bizda tanishib o'zik. Ой, yüreğim, şu yüreğime sertsi bulmadı. Ой, зачем yüreğine sen benim akılda val, lakin kaçaklarga Рексатыңды сен не тавал, сенің бүйіден Башымда менің суета, көңілім сеңа тарта Ерагім секірі, сен түшсің бүйірге Янымда, сен бейісің янымда Сен қылансаң ерагім секірі, сен түшсің бүйірге Янымда, сен бейісің янымда Сен қылансаң ерагім Yanıma Ağzını papitim Yüreğimni açıp Lubov Markov sana aytayım Senin bilerin Mene içmesem aparat Seni kursam min bikrat Yüreğim sikire Sen düşsen bir yerge Yanımda Sen biysen yanımda Sen kılansan yüreğim sikire Sen düşsen bir yerge Yanımda Sen biysen yanımda Sen kılansan yüreğim Benim mıyıgım senin karışını uğurlu Sana irkelenem Pesikep marlı Senin yanında Anıtlı hatta handrus Kağız kalius, nivrus, kalirus, varikus, pantilus Oy Yüreğim sikire Sen düşsen bir yerge Yanımda Sen biysen yanımda Sen kılansan yüreğim sikire Sen düşsen bir yerge Yanımda Sen biysen yanımda Sen kılansan yüreğim
Эльвира Мифтахова һәр вакыттагыча якты йолдыз сыман янып яши. Соң олай булмаска, яңа йолдыз җиңүчесе бит ул. Әле күптән түгел үзенең җырын башка стильдә башкарган һәм әйтергә кирәк үзенә бик ошаган. Кемнәргә кызык, җырчы кызның социаль челтәреннән карый аласыз. Ә без әлегә аның клибын карый торыйк әле. Йөрәк яралары бик тирән, коткар мине иркәм. Вакыт узды, ябылып куйды, әллә кайчан көткән. Ничек була ул мәхәббәт, аңлат җаным, качырма хисләреңне. Беренче атым йөрәгемне эрет, эрет, эрет. Синдә генә өмет, өмет, өмет. Уят хисләремне, мәхәббәтне уят. Күпчелек яшьләр оешмасының рәсми тавышы, рәсми йөзе ул беләсеңме кем? Кем икән ул? Безнең шәпләре, татар яшьләре. Рамил Закиров. Соңгы арада җырчы егет тагын бер клип төшергән бит әле. Нәкъ шулай. Гомерләр үтә дигән җырга төшерелгән клипны тиздән күрерсез. Ә әлегә булганын карый торыйк. Игътибар экраннарга. Синдә генә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, берлегән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, диләштәй йөзеңләр, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа.
Испар келген чиялар Ой шундый тәмле Үзе берничек булмай Түзеп сөюдә бата Безнең яшь йөрәкләр Каракай тәмлеме Бөрегән иреннәр карама Берсенә барлыгын күзләр Миләштәй йөзеңлә Шомыртай керфекләр күзеңдәй Сириннәр алып барам сиңа Синең белән бер тыелмый телләр Атлаган эзеңдә үсә гөлләр Ой шундый тәмле Үзе берничек булмай Түзеп сөюдә бата Безнең яшь йөрәкләр Каракай тәмлеме Бөрегән иреннәр карама Берсенә барлыгын күзләр Миләштәй йөзеңлә Шомыртай керфекләр күзеңдәй Сириннәр алып барам сиңа Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде. Минем җырны тыңлайлар бит. Юл итсеннәр кешеләр нормально. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Ярар. Каракай тәмлеме Бөрегән иреннәр карама Берсенә карлыган күзләр Миләштәй йөзеңлә Шомыртай керфекләр күзеңдәй Сириннәр алып барам сиңа Яшь җырчы Игорь Дмитриевның әле күптән түгел генә яңа җыры чыккан икән бит. Менә хәзер шул җырыңа клип төшереп, топ клипка керергә тагын бер номерың булды, Игорь. Иҗатыңның куанычын күрергә язсын. Сине котлап, сүзне үзеңә тапшырабыз. Игътибарларны экраннарга юнәлтик. Төшләр күрә идем, анда тик син идең. Йөрәк гөрләп янды, ушактай. Башларым буталды, җаным да тынмады. Сине югалткач та аңладым. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Ялгыш булгандыр бу, сине югалту. Сабырлыгым бетте, юксынам. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе,
Ишекни көргәч, вакыт туктап калды уйларда. Bir kulağını ming'a, zilhar ışkındırma. Kol önümde şulay мәңгіге. Yaşaunun mağnası, махаббаттың күйсі, бары тек сен генә, сен генә. Yaşaunun mağnası, махаббаттың күйсі, бары тек сен генә, сен генә. Yaşaunun mağnası, mахаббаттың күйсі, бары тек сен генә, сен генә. Yaşaunun mağnası, mахаббаттың күйсі, бары тек сен генә, сен генә. Бары тек сен генә, сен генә. Шираттагы резидентыбыз Айгөл Закиржанова. Айгөл май бәйрәмнәрендә әнисе пешергән тәмле ризыкларын авыз итеп, көз җыеп, илһам туплап килгән. Булай булгач, хәзер инде без Айгөлдән иҗади бум көтәбез. Көткән арада аның клибын карап китик. Айгөл Закиржанова, каршы алыгыз. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр, нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннем, шит ярлар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың, дөрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Һәрбер көн сине уйлап узам, таңын арата синсез иртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына, араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар,
isке yaralar Seni iske alıp koyacağında Sızlap koyar iske yaralar Alдағы катнашучыбыз Альберт Валиуллин. Вәт ул ичмасам иҗат итеп тә күрсәтә. Бер артлы җырлар яздыра, клип төшерә. Әйе шул, җырларын Татар радиосыннан тыңласагыз, клибы белән TMTV телеканалы сөендерә. Әйдәгез бергәләп карабызык. Сезге посылка? Миңа? Кімнен? Мында язылған картлар йортынан. Сау болыңыз. Рахмат. Сине миңа, мин сиңа якын едем. Күзләрдә ышкыннар калмаган. Кайчандыр дүрләгән ушакның ялкыны сүрелеп югалган. Гөмерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ялгышып адашкан җаннарны язмышлар бигезләп парлаган. Ни гомер төзелгән бәхетнең шәпләрен төзәргә юл куймам. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ятларны һич кертмәм.
Әбри Хабриевны күптән түгел булып узган концерты белән котлыйбыз. Әйе, тамашачыларны сөендереп, гаҗәеп шәп тамаша күрсәткәнең өчен бар халык исеменнән рәхмәт сиңа, Әбри. Кемнәр концертка бара алмаган, әлеге сәләтле кешенең клибын карарга тәкъдим итәбез. Озак излисе юк, чираттагы клип Әбринеке. Карыйбыз. Одумайся, дура. Назад пути не будет. Сама будешь просить. На коленях же будешь молить. Деньги же рано или поздно закончатся. Я тебе еще раз повторяю. Это было еще до тебя. Вернешься, будешь умной девочкой. Знаешь, наверное, ты прав. Таң шығында бәхет таптым бүгін, сен қалдырып кеткен едің янар бір ноқтасы қалмағандар, бір яшасын енді дейдің гүл үстінде сусап ятқан бәхет, шундый таңсығыл сен едің мәңгі яшатырға бәхет гүлім, йөрәк назын аңа үрейме. Сәрләнеп шашып шу бәхетіне, қолларыма алғаш күлдің мен өпкәнге тажын күнләшудән, шул гүлләрне таптап йөрдің гүл üstünde susap yatkan bәхет, шундый танысық ул сен едің мәңгі яшатырға бәхет гүлім, йөрәк назын аңа үрейме. Қуыш ойнағанда адаштырайым әлі дедің әмін таң шығында бәхет таптым, сен қалдырып кеткен едің гүл үстінде сусап жатқан бәхет, шундый таңсың сен едің мәңгі яшатырға
хәтергә бәхет гөлем йөрәк назын аңа өремә йөрәк назын аңа өремә таң шығанда бәхет таптым бүгін Сөмбел Билалова да күпчелек артистлар кебек яңа җырлар языра, иҗат итә. Шулай ук әле сольный концертын да куйды. Барган тамашачылар бик мактап кайттылар инде. Мактамаслык та түгел, күпме әзерләнде бит. Молодец кеше син, Сөмбел. Менә шундый уңган булган Сөмбел Билалова дәвам итә хит парадыбызны. Елмайып бер көлгенә, күңел гөлгенә, йөрәккә утлар яккан, ул бит җаным син генә. Очрашулар көткенә, кил дип әйткенә, матур тормышның юлын минем белән үткенә. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөмө дип кагыл минем кулыма. Уйларым синең янда, йокысыз таңда, мәхәббәт һәм син дә мин, калабыз бу җиһанда. Каршы алла ай юлы, шатлык туп-тулы, татлы хыялның барсын, сөйлим сиңа бу юлы. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөмө дип кагыл минем кулыма. Динара Саидбатталова җир җимертеп эшләп йөри. Әйе шул, моңлы җырчы булудан тыш әле бик шәп эшмәкәр, яраткан әни, сөекле тормыш иптәше һәм йортларында уңган хуҗабикә. Нәкъ синең кебек икән, матурым. Ай, булай канатландырып торгач, тагын да югарыга үрмәлесе килә инде. Син үрмәли тор, ә мин Динара Саидбатталованың клибын карый торам.
йымып кабат иске ала. Әни кулы салган ул ашларны, сагыш тулы күзләр кат-катукай, күз яшьләре тамылган хатларына. Аяз көндә дулый ярсыйда салкын җилле җанны өшетә. Тәрәзәгә кара чит җирләрдә ятим җаннар өйдән хәбәр көтә. Чыксын диеп кояш зәңгәр күктә, адымнарын санап юл буйлыйды. Әти кайда диеп нәни бала, кайчан кайта ул диеп сорыйды. Аяз көндә дулый ярсыйда салкын җилле җанны өшетә. Тәрәзәгә кара чит җирләрдә ятим җаннар өйдән хәбәр көтә. Тәрәзәгә кара чит җирләрдә ятим җаннар өйдән хәбәр көтә. Ятим җаннар өйдән хәбәр көтә. Май айында барысының да бір сүз. Ол бақша. Әминә Җиләк Кышытканова ел әйләнәсе шул турыда сөйли. Рәзил Тукта, хәзер күпләр аңлап бетермәскә мөмкин. Җиләк Кышытканова ул Ләйсән Гыймаеваның бір образы. Кемгә кызык, социаль челтәренә рәхим итегез, ә без җырлы гаиләнең клипларын карый торабыз. Экраннарда Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмов. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, җиңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда.
кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Май айы хезмәт айы булганга күрә, Татарстанның ат казанган артисты Сирина Зайнетдинова җиңсезганып эшли дә эшли. Әйе, сүзебез бакча эшләре турында гына түгел, иҗади яктан да бер тик тормый ул. Бүген ул Казанда, иртәгә инде Мәскәүгә барып берәр чарада да җырлап кайтырга мөмкин. Ә бүген ул безнең белән һәм без аны әле бер каяда җибәрмибез. Алкышлар белән каршы алабыз. Кояшка үрелгән гөлләрдәй, күңелем бер сиңа тартыла. Якынаем сиңа
Тапшырыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп китик. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Йөрәгемне Каракай, тәмлеме, берлеген иреннәр карама, берсенә барлыгын күзлә, биләштәй йөзеңлә, шымыртай керфекләр күзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Яшауның мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе, бары тик син генә, син генә. Яшауның мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе, бары тик син генә, син генә. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дауалар. Сине искә алып кайчагында, сызылап куяр иске яралар. Гомерләр бит синесез үтелгән, тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Gün üstünde susar yatkан bәхет, шундый танса ул синидәнме, мәңге яшәтергә бәхет әгелем, йөрәк назын аңа өрейме. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттүмө дип кабыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттүмө дип кабыл минем кулыма. Аяз көндә дулый, ярсыйда Жиле жанны üşütә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Учларыма салып йөрәгем, риза дигән сүзен әйтәм мен. Күңелемдә күпме наз булса, барын сиңа бүләк итәрмен. Җырчы Аиданы күптән түгел булып узган туган көне белән кутлыйк әле без. Әйе шул, Аида, сине узып киткән гомер бәйрәмең белән сәламәт, бәхетле булуыңны теләп калабыз. Иҗади үсешләр дә юлдаш булсын. Кыскасы, бәхетле бул. Ә хәзер экраннарда синең клибың рәхәтләнеп карап узыйк әле.
Жырчыларның ничек яшәп ятканнарын, яңалыкларын ачыкладык. Хәзер инде саубуллашсак та була. Тапшыруыбыз дәвамында сезнең белән Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов булдык. Матур, җылы, рәхәт язлар телибез сезгә. Киләсе очрашуларга хәтле сау булып торыгыз.